Килгәне килешә җырлы даны берничә. Аның сәхнә чыгышлары халык телендә күптән костюмлы спектакль исеме алды. Итальянча өздереп җырлавын бик сирәк татар башкаручысы гына сыйфатлы кабатлый алыр. Сәхнәгә 3 катлаулы операция һәм зур кыенлыклар үтеп килүен әле бик сирәк кеше беләдер. Шушы авырлыкларны йөзенә күтәрелеп карый алган башкаручы бүген ачыктан-ачык әңгәмәдә кунакта. Серләре начармы? Хәзер беләбез. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бездә бүген кунакта Татарстанның халык артисты, мөхтәрәм башкаручы Илсур Сафин. Хәерле көн, Илсур әфәнде. Хәерле көннәр, Ильяс әфәнде, исәнмесез? Хәлләрегез ничек? Аллага шөкер. Сездә дә шулайдыр дип өметләнеп калам. Амин. Илсур абый, сезне Татарстанның алтын баритон тавышы диләр. Нинди дәрәҗә? Бу тавышны беренче булып сезнең авылның концертлар залына, мәдәният йортына концерт белән танылган Вафира Гыйззәтуллина килгәч, үзе чакырып сезне җырлаттырып ишетә. Һәм соклануын яшерми. Шушы дәрәҗәләргә ирешү өчен көндәлек рәвештә сезнең кебек танылган башкаручыга бүгенге көндә тормыштамы ул, җыр сәнгатендәме, нинди киртәләрендә җиңәргә туры килә ул Илсур абый? Ай, Ильяс, инде хәзер әйдәгез инде төгеннән үк яшь вакытта Бу яга килик әле башлап кидек инде. Вафира ханымның урыны Ujmakta olsun. Buldu bu hal, buldu 10. klasta. Min mektepteydim. Vafira hanım Gıйззәтуллина özünün менә дигән концерты белән килгән иде. Безнең Урта Балтай авылына, безнең анда 3 Балтай, Югары Балтай, минем туган авыл, Урта Балтай, Түбән Балтай, данлыклы авыллар. Аның менә тарихын да беләм. Ансын инде Ильяс киләсе очрашуда Алла белсә. Насип булсын. Көтәм, зарыгы көтәм. Ул 10 класста мине тыңлап карады да, рәхмәт инде үзебезне укытучыларыбызга әйтәсем килә, рәхмәт Вафира ханымга әйтәсем килә, ул мине чакырып тыңлап карады. Ой, никәш, яхшы башкарасың дип әйтте дә, бар синең юлың консерваториягә дип әйтте. Нинди зур дәрәҗә бит Илсур абый. Чакыргансың, кайдан белгән? Вакытта инде безнең шундый шәхесләр килгәндә, шундый җырчылар килгәндә без инде менә булай кылтырап торабыз инде. Аны мин үзем яшьләр узгач кына менә шундый яшькә килеп җиткәч кенә аңлый башладым бөтенесен дә. Ул бит балачак. Мин инде әлбәттә бик иртә чыкмадым сәхнәгә. Минем чыгуым беренче мәртәбә 8-9 класста булды. Чыктым да, сүзләрне оныттым да. Менә шундый нәрсәләр белән. Менә шул киртәләр инде ул оныту дигән нәрсә. Менә шуннан соң инде Вафира ханым әйткәч, инде без инде шөгыльләнә башладык, инде режимнар тота башладык. Менә шулай иттереп без безнең әле авылдашы да әйтеп китмәкче булам. Илгиз Сахауддинов дигән бик әйбәт кенә егет бар безнең авылда. Ул да Казан дәүләт консерваториясын бетерде. Мин дә шулай Казан дәүләт консерваториясын бетердем. Менә шуның сүзләре буенча да тагын да мине үстереп, мин Казан дәүләт консерваториясына хат язарга булдым. 9 класста, 10 класста. Бу бик тә җаваплы. Әле ул ничек башка килеп төшкәндер менә шундый. Нинди имтиханнар була икән. Бу мәгърифәтле кеше дигән. Имтиханнар була икән. Менә шундый нинди музыкадан нинди фәннәр була икән, нинди экзаменнар була икән. Менә бөтенесендә шунда язып Казан дәүләт консерваториясеннән мин җавап алдым, Ильяс. Кыюадым. Менә сезнең инде музыкаль горурлыкларыгыз күптер, Илсур абый. Бу көндә инде белмим, музыкада инде сез ирешмәгән дәрәҗә калды микән? Халык артисты иң югарысы. Тагын Ильяс әйтеп китим әле, ул бит инде каршылыклар булгачын, аны ачыктан-ачык сөйләшү булгачын без сөйләшик инде. Сөйләшик. Ул 9 класста, 10 класста инде Казанда, Яшел Үзәндә, үзебезнең Буада, Апаста, анда конкурслар булды. Мин шул конкурста һәр вакытта җиңүче булып чыга идем. Беренче урыннарда, икенче урыннарда, Аллага шөкер, грамоталар, менә алар да бик зур ярдәм итте. Каны буенча җиңүче диләр, бу сезгә туры килә димәк. Җиңүче канына салынган. Шулайдыр инде дөньяда.
Шулай да менә иң зур музыкаль горурлыгыгыз бүгенге көндә Илсур абый. Күп бит мондый дәрәҗәләр. Шул балачактагы җыр бәйгеләрен җиңүме ул? Әллә Татарстанның халык артисты сыман мәртәбәле исемгә лаек булума? Менә минем шундый хыялым булды, Ильяс, ул инде кичкенәдән үк килгән хыялым, 7нче класстан үк килгән хыялым. Максатым булды җыр өлкәсендә Татарстанның халык артистын алу дигән максат бирдем мин үземә. Бу русча әйткәндә цель. Максат. Консерваторияга кергән беренче кергәнче уйладым әле 9-10 классларда шул җаваплар алгачның минем максатым менә шушындый теге зур шәхес булырга, әдәбият сәнгатендә тагын да күбрәк өйрәнергә, андагы шәхесләр белән, образчылар белән генә түгел, андагы композиторлар, шагыйрьләр, драматурглар, аларның бөтенесендә без белергә тиешбез. Әгәр дә без әдәбият сәнгать өлкәсендә кайнашабыз икән, без барысын да белергә тиешбез. Һәрберсенең нинди бай иҗаты бар. Күп нәрсә онытылды. Рәхмәт сезнең Мәйдан каналына. Сез онытмыйсыз. Мин һәр вакытта сезнең каналны карап барамын. Сезнең дә ретро җырлар да чыкты. Моң дәрьясы да чыкты. Әллә кайчан күрмәгән артистларыбызны, җырчыларыбызны хәзер күрәбез. Яшьләр үз урынында булсын, урта буын үз урынында булсын, олы буын үз урынында булсын. Менә шунда гына яшәгәндә генә безнең халкыбыз тагын да байрак була, тагын да рухи яктан да, мәдәният ягыннан да, шулай ук сәяси яктан да безнең татар халкыбыз тагын да көчлерәк була. Тапшыруга килгән Илсур әфәнде безгә бер яраткан тамашачыларыгызга Мәйдан телеканалына матур бер җырда башкарып китегез инде. Күңелемдә нурлар дәртле моңнар, йөрәгемне дөрес аңлада, гомер язымша чәчәктә әле, сөйгән ярым килсин сыңлама. Яфрагы бәзләр җиткезәләр, мөхәббәт улгысына сынала. Күзләрдә дә язлар кабатлана, сөйгән ярым сыңлама, сыңлама. Яфрагы бәзләр җиткезәләр, мөхәббәт улгысына сынала. Күзләрдә дә язлар кабатлана, сөйгән ярым сыңлама, сыңлама. Ескиткеч, чын табигать таланты. Менің музыкасын Луиза ханым Батыркаева язды, шулай ук сүзләрен Наил Касимов. Илсур абый, сезнең шәхси сайтыгыз да бар икән. Интернет дөньясында да безнең Илсур Сафин шундый актив кеше. Бик күп җырчы мактана алмый мондый казанышы белән. Бу чынлап та казанышмы һәм дәрәҗәгә ирешергә җиңелме? Дөрес, Ильяс, дөрес, бар сайтым бар. Әле аны яңартмаган менә 1-2 еллап. Менә яңартасым бар, яңа җырларны куясым бар, записларны куясым бар. Яңа тапшыруларны куясым бар, сюжетларны куясым бар. Бар, анда җырлар да бар, анда татар телендә дә, рус телендә. Хайран бай архив, без таныштык. Видео клиплар да бар анда. Аллага шөкер, без аны күптән ясаган идек. Һаман да шул без аны нитеп яшәртеп киләбез. Афәрин. Менә дәрәҗә дидек тә, дәрәҗәгә ирешү кыенмы? Илсур абый, тәҗрибәле кеше буларга әйтегез. Ильяс әфәнде, ул миндә дә төрле көннәр булгандыр инде ул. Ялгышкан көннәрдә булгандыр, интересно. Вот сезнең әле танылган фикерегез бар, кем ялгышмый шул эшләми. Ул дөнья бит инде бу. Дөньяда әгәр дә ялгышасың икән, значит ул кеше эшли ул. Эшли белә. Әгәр дә менә шул ялгышыңны вакытында таный алсаң син аны төзәтә белсәң, төзәтә алсаң, аннан да зур ішкі дүния юқтыр деп ойлаймын мен. Тани білерге керек өзіңнің ялғышыңды. Ол бит енді менә дұрыс айтып кеттің, эшләмәгән кеше ялгышмый инде ул, значит эшләмий инде ул. Ялгышкан кеше инде ул эшли инде. Үзегез беләсез, менә хәзер Татарстанда да, сәяси яктан да, шулай ук Казан менә үсә, Казаныбыз да үсә, Аллага шөкер, юлларда үсә, шундый матур биналар, интересно, ул бит инде бөтенесе дә кеше өчен эшләнә торган әйбер бит инде.
Киртелер чынлап та кимдир ул киртелерни үз юлын бик авырдан таба, кимдир жеңилден таба. Сезнең музыка үзе эзләп тапкан дисәң дә ялгыш булмас. Талант. Менә ул талант киртелерни узып чыгуны жиңеләйтәме, Илсур әфәнде? Ул киртелер була инде ул һәр вакытта, ул һәрбер җырчыда, һәрбер язучыда, шагыйрьдә дигәндәй киртә булмыйчан бит. Әгәр дә ул киртә булмаса, синең стимулың да булмый. Ул сиңа киртелер булса, син тагын да син уйланып куясың. Нинди ялгышым булды икән? Мин ничек дөрес эшләмәдем икән? Булай эшләсәм ничегрәк булыр икән? Мин бик күп Казанда концертлар куйдым. Әле санап яттым бер көнне. 58-дән 25 ел эчендә 58 концерт куелган. Пирамидага да мин беренче мәртәбә мин килеп кирдем. 2003 елда бу 3 мартта мин хатын кызларыбызга, әниләребезгә бик зур концерт куйдым. Шуннан соң мин тагын 3 концерт куйдым пирамидада. Пирамидада да җиңел аягыз белән сез түрдән атлап киттегез. Әйе, түрдән мин кирдем анда, мин кирдем. И шулай ук шуны да әйтеп китәсем килә, менә инде теге подтанцовка дияләр инде. Мин дә татар эстрадасына аны мин кирттем аны. Аны мин ялгышмыйм. 2000 елда 2001 елларда без Тагир Латифуллин дигән бик Татарстанның халык артисты, бик яхшы биюче руководитель бар. Шул Сәйдәш ансамбленең. Без аның белән сөйләшеп, менә шул вакытта без җырларга Рөстәм Яхин булсын, да бүтән эстрадный җыр булсынмы, рус җыры булсынмы, шуларга без подтанцовкалар. Теге русча гына әйткәндә театрализованный. Димәк, бүгенге сәхнәдә Сафин мәктәбе эшли. Алай дип әйтмим. Ну, күбесенчә шундай нәрсә мин кертеп җибәрдем. Шуннан соң китте бөтен артистлар да шул подтанцовка дип киттеләр. Ул кай вакытта бизи дә, кай вакытта комачаулап та куя. Лирик җырларга ул тагын да бизи, әмма ләкин аны бик аккуратно гына, бик теге ничек дип әйтергә, чиста гына, җайлап кына эшләргә кирәк. Менә шушындый биюгә сәләтле яшьләр белән. Һәр эшнең дә җае бар бит инде, Илсур абый. Инде сәхнәдә дә бу еллар эчендә җаен табып бетергәнсез дә җырлау сәнгатенә. Шулай да дулкынлану бар. Менә әле тапшыру башында да Татарстанның халык артисты Илсур абый дулкынланам ди. Кулларым калтырый ди. Менә хәзер кулларым җылынып китте. Хәзер икебез җылындык инде. Менә бу дулкынлану, Илсур абый. Аны ничек җиңеп чыгарга? Шуны тәҗрибәле кешеләр дә дулкынлана. Ни өчен? Консерваториядә укыганда миңа эшләргә туры килде. Актлар залында шул вахтер булып эшләргә туры килде. Менә шунда мин инде күп кенә нәрсәләргә өйрәндегез, өйрәндем, тояндым дигәндәй оркестрларны, андагы килгән музыкантларны, анда мин Елена Образцованы да тыңладым. Анда узып китте, виолончель конкурсларда узып китте. Шулай вокал конкурсларында тыңладым. Шулай сыткыларны да мин анда тыңладым. Бик күп мәртәбәле шәхесләр белән очрашып, алардан автографлар алып, менә шул вакытта мин карап торган идем Саткилавага. Менә аның җырларга вакыты җитте бит. Менә йөри, прямо теге ашкынып йөри инде. Вот нитә кулларын, менә булай тоткан була инде, куллары бераз кылтырап китә. Нинди шәхесләр бит, уйлап карасаң. Менә нинди дулкынлана икән дип уйлап куйдым. Ул дулкынлану һәр вакытта булырга тиеш. Без жан ияләре, безнең ичке дөньябыз бар. Без һәр вакытта нәрсә генә әйтсәк, нәрсә генә җырласак та, кем белән генә очрашканда да дулкынлану булырга тиеш. Сезнең сәхнәдәге чыгышларыгызны халык күптән костюмлы спектакль дип атады. Хайран кыю костюмнар. Менә бүген дә карап утырам, бик матур. Мин керткән идем дә, менә шул 2000 елларда кертеп җибәрдем мин аны. Әдрән диңгез җырлаганда да шулай ук төрле Рөстәм Яхин романсларын җырлаганда да мин шулай итеп костюмнар киеп, менә шулай күрнәсе килде халыкка. Нинди фикер, идеяларга әле кыюлык җитеп бетми, Илсур әфәнде. Сез бит хайран кыю кеше. Шулай да кыюлык җитеп бетмәгәне бармы? Сәхнәдә күп кенә 30 ел узып китте инде, Аллага шөкер. Нашармы, яхшымы? Мин басым ясып әйтәмен. Күп кенә теге безнең шәхесләребезгә теге тыңласыннар. Нашармы, яхшымы? Мин бар, мин исән, мин Татарстанның халык артисты. Мин романслар җырлый торган, мин татар эстрадасын җырлый торган. Мин әле үзебезнең телдә генә түгел, мин рус теленә дә Аллага шөкер башкарамын.
Италия тілінде де башқарамын дегенде, нинди генә нәрсе әйтсәләр дә, бөтенесе дә үземнеке, Аллаға шөкер. Тәҗрибә белән барыбер уртаклашып яшисе киләдер. Безнең инде әңгәмәбезнең беренче өлеше җайлап кына ахырына якынлашты Илсур әфәнде. Ау сезне ике өлештәнмени? Ике. Узы ике өлештән. Әле сөйләсез сүзләрем күбие. Аллаға шөкер. Шатланып куйдым. Әле тагын да бар икән икенче өлештә. Менә кыска вакытлы рекламадан соң сөйләшеп бетеребез. Бездә хәзер реклама. Biz инде менә шулай акырын гына тапшыруыбызның икенче өлешенә дә килеп кердек. Бездә бүген Татарстанның халык артисты, хөрмәт иткән башкаручыбыз Илсур Сафин. Рәхмәт. Илсур абый, идеал көнегез турында сөйләп китегез әле. Халык артистының идеал көне нинди була ул? Әби бабайлар сүзен әйтим әле сезгә. Сезнең көнегез һәрбер көн идеал булырга тиеш. Без яшибез. Без туганбыз, Ходай Тәгаләгә рәхмәт. Әткәй-әнкәйгә рәхмәт әйтәсем килә. Туганнарыма рәхмәт әйтәсем килә, дусларыма. Мин бик рәхмәтле кеше Ильяс. Әгәр дә миңа яхшылык эшлиләркә, мин тырышам 3 мәртәбә күбрәк эшләргә яхшылыкны. Аны бөтен кеше белә. Мин хәзерге вакытта миңа булышкан кешеләргә мин һәр вакытта WhatsApp'тан SMS-клар җибәреп торам. Нинди генә бәйрәм булса да, туган көне булса да, аларны мин санап тормыйм бөтенсә дә. Мәрхәмәтле адам. Бөтенесенә дә рәхмәтлемен, мин рәхмәтлемен, гаиләмә рәхмәтлемен, Ләлә Фаризовнага рәхмәтлемен. Бала үстерәбез, без аны күптән көттек, ул Худайның бүләге ул безгә. Бер-беребезне хөрмәт итеп, бер-беребезне яратып, яшәгәнне күреп, Худай Тәгалә менә шушындый баланы безгә, Русланыбызны бүләк итте. Бу бик зур бүләк. Аллаға шөкер, бакчам бар, машинам бар, квартирам бар. Миңа бүтән бер нәрсә кирәкми. Кагылмасыннар гына минем гаиләмә. Шулай да бит тәнкыйть яшәргә хаклы һәм сезнең адресыгызга, халык артистына тәнкыйть еш киләме һәм сез аны ничек кабул итәсез? Тәнкыйть. Без бит гади генә тәнкыйть. Мин бит инде әйтеп киттем, ялгышкан көннәрдә булгандыр инде. Эшләмәгән кеше ялгышмый бит инде ул. Ул тәнкыйть килә инде ул. Аллаға шөкер килә. Килеп торсын. Ул килеп торган саен без тагын да ныграк дөресрәк эшләргә тырышабыз. Килсен. Борчылдырам ул. Борчылдыра. Менә шушындый әдәбият сәнгатькә хөкүмәтнең каралышы бик каты бер шей. Бик каты бер шей. Ничек сез ул кемгәдер яхшыдыр, ул кемгәдер начардыр, ул безнең байлык бик зур бит. Безнең байлыкны күрсәтү, татар халкының байлыгын күрсәтү, ул бит нефт кенә түгел, газ гына түгел. Әдәбият рухи байлык кирәк кешегә. Яшьләребезне, балаларыбызны тәрбияләргә тиешбез без. Менә бу Казан, бу Татарстаныбыз яшьләргә калсын. Матур яшьләргә, белемле яшьләргә. Менә шу шәхесне, безнең каршыда утырган шәхесне кемнәрдер бүгенге көндә тәрбияләгән бит. Сезне тәрбияләгән укытучы мөгаллимнәрегез белән дә таныштырып китегез әле. Менә мин әйтәсем килә, рәхмәт менә шул сүзең өчен. Мин инде әйтәсем килә, иң беренче Ходай Тәгаләмә әйтәсем килә, шуннан соң әткәйенкегә. Шуннан соң әйтәсем килә, урта мәктәптә, урта Балтай урта мәктәбендә мине укыткан укытучыларыма алар низкий поклон. Нигез ташын алар салдылар. Нигез ташын алар салдылар. Ул барсы да гаиләдә салына, мәктәптә салына. Безнең татар телебездә, ғұрыф-ғәдәтләрдә, рухияттан да без гаиләдән, шулай ук мәктәптән һәм дә китә инде. Туган авыл шул кадәр кадерле килешәсездер, Илсур. Мин кайтырга тырышамын. Менә әле җәй көне генә тәмле бәйрәм дигән алар мине чакырганнар, авыл бәйрәменә кайтып, рәхәтләнеп, урамда җырлап, сәгать ярым җырлап, әллә 18 җыр, әллә 20 җыр булды шулай. Рәхәтләндереп, шатландырып килдем. Районның бәйрәме булды, 90 еллык, Апас районына 90 ел булды. Анда да кайттым, анда да чакырылу булдым. Медаль да бирделәр, Аллага шөкер. Рәхмәт әйтәсем килә. Сез инде безнең каршыда утыра, шундый хисле, талпынып сөйлисез, эмоциональ кеше. Илһам чыганагын кайдан аласыз? Кемнән аласыз? Хатыныгыз, тормыш иптәшегез, улыгыз турында сөйләп киттегез. Илһам чыганагын кайдан табарга сәнгать кешесенә?
Илһам чыганагы ул Ильяс дус ул очрашулар. Әгәр дә сине тыңлый беләләр икән, тамашачылар, ул авылдашлар, райондашлар, кунакка барган җиргә, менә алар белән бергә сөйләшеп дигәндәй, олы кешеләр белән, урта буын белән сөйләшеп, яшьләр белән сөйләшеп, мин бит инде аларда да яңа фикер. Институт культурада бит инде 14 ел укыттым, Салават-Зәкиш факультетында, мин бит мәртәбәле җырчылар чыгардым, кстати. Менә алар рәхмәтле була белсеннәр иде. Менә шуны әйтәсем килә. Менә мин һәр вакытта рәхмәтлемен. Мин үземнең педагогым, минем укытучым консерваториядә Әлфия Зәгдуллина булды. Ул инде мәртәбәле җырчылар чыгарды. Данлыклы мөгаллим, данлыклы. Әйе, мөгаллим. Зөфәр Хайретдиновны чыгарды, Лидия Әхмәтовны чыгарды, Георгий Ибушевны чыгарды. Менә без бөтенебез дә Татарстанның халык артистлары. Мин һәр вакытта аның 7 сентябрьдә туган көне, һәр вакытта мин зиратка барырга тырышам, чәчәкләр куярга үземнең укытучыма. Бик зур рәхмәтлемен. Җырым белән сезне иргәләдем. Йөрәк менән биреп җылысын язмыш мине кая ташласа да үз халкыңны килдең зурлыйсың гомер адым баян чабасын Батырвадам мимшарасын Шап синейде Жырам исен шақыда Йөрәк күне барын шыдасын Туктатасың килә атларымны арып талып калган чакларда туган телем алгым язмышын алдырасым килми атларга Баян шабасын Туктатырга тапмыйм чарасын Чап синейде жырам исән чакта Йөрәкне барын чыдасын Сіз менә бик принципиаль кешегә охшагансыз, Илсур абый. Принципларыгызга еш каршы барырга туры киләме? Принципка мин каршы барганым юк. Юк. Мин тәлинкәләр тотып йөрмәдем бу заманда. Бердә туры килмиме шундый очрак менә? Мин каршы барырга кирәк. Миңа булышкан кешеләр белән дә мин матур иттереп сөйләшә идем. Аларга бәйрәмнәргә җырлап китәләр идем. Менә мин сезнең бәйрәмегезгә киләм. Миңа бераз гына ярдәм итегез концертларны уздырырга, минем юбилейны уздырырга. Әйе, Сур, булдырабыз. Бик зур рәхмәт аларга. Мин бик рәхмәтле кеше. Сезнең әле тагын әйткәнегез бар, менә шушы замана яңалыкларын, шушы заманны кабул итеп бетерә алмыйм. Менә шушы фикерегездән чыгып, сез консерватив кешеме дип тәсрыйсы килә. Иске карашлы кеше буладыр инде ул, консерватив. Мин инде теге искелекне ярата. Дөнья күләм менә бу аурулар китте бит инде хәзер, коронавирус дигән аурулар инде. Кызганыч инде, конечно. Ләкин без җиңеп чыгарбыз. Ул бит инде бөтен дөнья нитә бит. Ну бу Ходай тарафыннан әппәт җибәрелгән бер сынау, потому что күп кенә кеше азды бит инде, извини за выражение. Афуйтегез. Ишәр катыш, ишәр машина, ишәр квартира, ишәр дом, интересно, һәм анда җитми. Җитә, аның бөтен нәрсәсе җитә. Кичкенә булсын, рәхәтле булсын, тәмле булсын.
Менә шул җитә. Кешенең кулына барсын да бир, уланы барып барысы икәнен аңламай чак диләр. Менә мин шундый әле миңа WhatsApp-ка язганнар шундый әйбер җибәрделәр. Бер әби сөйли инде. Менә дөнья бузылды. Мин әйтәм бузылды дөнья. Бузылды миндә үзендә. Менә бу табигатьтәге бөтен байлык бит инде ул Ходай биргән байлык бит инде ул. Ул бит инде халыкныкы булырга тиеш. Ул нигә бер-ике кешенеке генә соң ул? Халык булырга тиеш. Халыкка булырга тиеш ул. Аның белән халык эшләргә тиеш. Мин менә шуны, ул демократияны мин үземнең күңелемә һаман да кабул итеп бетерә алмыйм. Гафу итегез. Мин Совет чорында туып үскән бала, тәрбияләнгән бала. Менә сезнең шул Совет чоры баласының менә дигән бер гадәте бар. Һәр елны сез 9 майга сугыш ветераннарына инде 10 ел, 10 ел дәвамында концерт оештырасыз. Ой, рәхмәт. Концлагер балаларына, репрессия корбаннарына. Ой, рәхмәт. Искиткеч игелекле адам. Мен бу чараны Горшунова Мария Александровна белән башлап җибәрдек без. Бик итәгатьле ханым, татар халкын, үзенең халкын бик ярата торган ханым. Без 10 елда башлап җибәрдек менә. Филармония залында. Гүрләп уздан да без зур аншлаклар белән. Зур аншлак белән әле анда чәчәкләр дә булды. И фронтовой 100 грамм да бирдек. 2010 елда булды бу. И шундан соң башка. Әткәйгә инде үзебезнең минем әткәем сугыш ветераны, ул 4 ел сугышты. 2008-дә әткәйдән кәйдә китеп барды. Бакый дөньяга, урыннары җмакта булсын. Менә мин шуларга сүз биргән идем мин. Мен әткәй һәр вакытта 9 майда Алла бирсә бөтенесен җыеп менә шушындый концертлар ясаячакмын. Әлбәттә бу барып чыкты. Менә быел гына булмады. Казанда булырга тиеш минем 5 майда. 6 майда минем апасымда булырга тиеш иде. Менә тормышны яхшы якка үзгәртергә телисезме? Үзегезнең тормышны, җәмгыять тормышын. Һәм аңа нәрсә эшләргә кирәк? Җәмгыять тормышы мин шуны гына әйттем, мин теге ой бигрәк каты белә икән дип тә уйлый күрмәсеннәр инде мине караган кеше. Ләкин тәҗрибәле кеше бит. Слишком дөньяны хәзер ул бөтен җирдә дә, бөтен илдә дә, бөтен бездә генә, Россиядә дә, шулай ук Татарстанда да слишком алга барырга тырышабыз технически. Ул бит спираль дөнья булырга тиеш. Спираль түгәрәк. Ул бераз гына туктап торырга тиеш. Потом опять алга китерә тиеш. Тагын туктап торырга тиеш. Монда һаман да нәрсә эшләргә. Алай булмый ул. Халык өчен уйларга кирәк. Халыкның тагын да эшкәрәк кирип, нәрсә белән яши икән безнең халкыбыз дип уйларга кирәк. Аның урта буын турында, өлкән буын турында, яшьләр турында уйларга кирәк. Әгәр дә без уйламасак яшьләр турында, да бөтен пособиеләрдә бар. Тудыр гына баланы, тап кына баланы, бөтен пособиедә. Но бит инде безнең әнкәйләр андый пособиеләр алмаганнар да даже. 5 бала, 6 бала үскәнбез, Аллага шөкер, гаиләдә. Вот в чем вопрос. Нинди сорау? Мин үзгәртергә теләмим, но һаман да алга барырга, но бераз гына туктап алырга. Ул бит инде дөрләп янган ут янып сүнә бит, ул тиз сүнә. Әкрен генә барырга кирәк. Музыкасы бар. Әкрен генә барырга кирәк. Әкрен генә туктап алырга кирәк. Әгәр дә ярамый икән, әкрен генә. Менә бу Ходай Тәгаләдән бирелгән нәрсә, менә бу коронавирус. Бу бераз гына туктата. Шулай да бүген читтән карап, Илсур Сафин үзенә ниндирәк киңәш бирер? Үзенә, гаиләсенә. Мин әйтерем, әйе, Илсур Сафин, янган бала булдың син. Син 24 көнлек чагында яндың. Синең битиңдәге шрамнар да булды. Мин моны халкыма әйтмәдем. Мин үземне җәлләтмәдем. Җәлләт исемдә килмәде. Мин чын егет булдым мин дигәндәй булам да һәр вакытта. Ходай күпме биргәндер. Ул без бөтенебез дә Ходай кулында. Рәхмәт, мондый киртәләрне җиңеп чыктың. Казанга килгәчтен беренче мәртәбә мин инде куркадырым, урамга да чыгырга куркадырым шушындый бит белән. Мин Мәскәүдә дә булдым, 3 мәртәбә операциядә дә булдым. Минем күргәннәрне минем гаиләм генә белә, минем Ләлә ханым гына белә. Минем әле улым да сырап куя кай вакытта әти синең кашың эшләгән исең. Мин инде аларга аңлаттым бөтенесендә менә шулай. Минем күршем Кашафтинова мине чакырды. Минем әнкәй шул жуындырып 24 көнлек баланы жуындырып куйганда, безнең апа белән абыйлар инде ничектер уйнап ут чыгарганнар. Чыбылдыкка ут элеп, мөрҗадан инде ут чыга. Шуннан соң безнең Салахов Кашафтин дигән күршебез бар. Ул инде мине шулай кирип коткара. Мин инде уң күземне мин
ярты елдан соң гына ачам. Мен инде сукыр калган дип беләләр. Но мин күзләрне дә ачам, Аллага шөкер. Менә шундый каршылык булды ул минем дөньямда. Аллага шөкер җиңеп чыктым. Икенче туган көнегез бар. Әткәй сүзенә нитеп дигәндәй, күршеләргә рәхмәт әйтеп дигәндәй, менә җиңеп чыктым. Аллага шөкер, кеше арасына кердем. Байлык турында мин бик каты кызыкмадым. Аллага шөкер, ике аягым бар, күзем бар, кулым бар, гаиләм бар, балам бар. Җитә бөтенесе дә. Байлык 2 айлык. Бөтенесе дә җитә. Ходаема рәхмәт әйтәсем килә. Сезнең каналга рәхмәт әйтәсем килә. Эшләгез матур гына. Шулай чакыргалап торыгыз, күрсәткәләп торыгыз. Бүгенге тапшыруга килгәнегез өчен сезнең үзегезгә дә бик зур рәхмәт әйтеп сорабыз. Әле алга таба шундый матур очрашулар насыйп булсын. Амин. Без инде саубуллашабыз бүгенгә. Рәхмәт. Рәхмәт. I just fade away. I think too much. I feel it. Your love is fading. I feel it. Roll up, hold up, pull up, pull up. I love I wanna, I'm tryna feel. I'ma rock the boat, work the middle till it hurt a little. It. Your love is fading. I feel. Boom, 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 ba. Boom, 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 ba. Boom. Boom ba boom ba boom boom ba I wanna raise a child I wanna raise a Автор ашлары: кулинар студия, банкет залы, караоке. 8дән 50. Ашыгыз тәмле булсын. Baby, there's no need to run. I love you. Программаны төшерүдә күрсәткән ярдәме өчен 8дән 50 ресторанында тәкъдим ителгән төрле ил рәссамнарының нейроарт, нейрографика, манифест, картиналар күргәзмәсен оештыручы Люция Усмановага рәхмәтебезне белдерәбез. Кеше тормышы гаҗәп кызык. Аны менә дигән кеше диләр. Һәм ачыктан-ачык әңгәмә моны күрсәтте. Татарстанның халык артисты Илсур Сафин тапшыруда серләрен калдырмады. Киләсе серләр инде киләсе очрашуда булыр, ә бүгенгә сау булыгыз.